Сөзіне бересім келе Чуваш Республикасының Батыр районы Сәнжапов крестьян фермер қожалығы жетекшісі Рашид Шайхуллаулы Сәнжаповқа. Хейрлі кен, хөрмәтле Рустам Нургалиевич, хөрмәтле милләттәшләр. Әлфреднең чыгышыннан соң шундай уйлар килде, ник Татарстанда тумадым икән дип. Проблемалар нинди тиз решәтелә, оператив рәвештә. Без барабыз да монда шушы җыенга эшмәкәр буларак кына килмәдек. Беренчедән барабыз да татар авылы эшмәкәрләре. Икенчедән эшләгән эшләребезнең нигезендә әлбәттә татарда булган татарлык хисләре ята. Чөнки күңелен кушмаган булса, эшне эшләп булмый. Елдан ел авыл эшмәкәрләренең саны арта бара. Моның сәбәбе дә бар. Соңгы елларда дәүләтебез авыл хуҗалыгына зур игътибар бирә һәм бик күп төрле программалар эшләп килә. Аеруча Татарстанда. Бүген монда безнең белән бу залда 100-дән 100-гә якын, наверное, Татарстан авыл эшмәкәрләре утыра. Без инде аларга вакыты белән әзрәк килнәшеп тә карыйбыз, сыкланып та карыйбыз. Теге искә төшә. Эш бала спор иттеләр. Берсе әйтә, мине дә әти фәлән кадәр суммага сатып алып кайткан. Тагын берсе әйтә, мине тагын да бәйрәк алып кайткан ди. Өченчесе әйтә, карап тора-тора минем әтинең акчасы булмаган, мине әти үз ясаган ди. Без инде региондагы эшмәкәрләр шулай, өченче баласыман үзебезгә үзебез, Аллага шөкер, бейингесе киңгә. Шөкер Алланың бергәненә, бик киңелле, бик шатлыклы 8-нче мәртәбә уза бу җыен. 8-нче мәртәбә катнашам. Бер дә урыс әйткәндә жалкы түгел, киңәнәбез, шатланабыз. Килгән сайын килгән һәр вакыт яңа кешеләр белән, яңа эшмәкәрләр белән танышабыз, яңа проектлар, тәҗрибә уртаклашабыз. Шуның өчен бик рәхмәтлебез. Бу җыенны оештыручыларга зур көч тора. Алла саулыкларын бирсен, киләчәктә шулай бу теманы бетерергә түгел, бу бик кирәкле дип аңлыйбыз. Хуплыйсызмы? Бүген без әкренле шәкәр эшләп ятабыз, үзебездә Чувашиядә 50-гә якын үзебезнең сөт һәм ит продукциясын җитештерәбез. Ул продукцияны җитештергән белән генә түгел, җитештереп була. Җитештерү ул бер мәсьәлә булса, икенче мәсьәлә аны сату мәсьәләсе. Ул бик важный сорау. Шуңа күрә бейинге заман таләбе бездән сорый инде, базар шартларында хәзер күп еш сөйли башладык кооперация турында. Безнең инде вакыт килеп җитеп бара, әзрәк кенә уйлашып, кооперативларга киреп, булган санкцияларга каршы үзебезнең халал, яхшы, качественный продукция белән халкыбызның гына түгел, экспортка эшли башларга вакыт дип уйлыйм. Ләкин бу хәлгә, бу движениегә дип әйтик, камачайлы торган бер-ике әйбер бар. Бейинге киңгә беребезгә дә секрет түгел, кибет киштәләрендә фальсификат күп. Ул сөт продукциясе булсынмы, колбаса продукциясе булсынмы, алар инде безгә зур камачаулый. Но шуңа карамастан без ышанып калабыз. Дәүләт белән бердәмлектә, эшмәкәрләр актив рәвештә бу яман хәлгә бергә көрәшербез дип. Яман хәл белән бергә көрәшергә. Айрым-айрым без аны җиңелмибез. Шул ук айрым-айрым кичкенә генә хәзер фермер хуҗалыклар алар безгә җиңеп чыгу уңайсызрак була. Экспорт мәсьәләсенә күчкәндә аның требованияләре каты, айрым-айрым гына җиңел авыр. Бергәләшсәк, бергә булсак, кооперативлар аркылы бергә эшләсәк, безгә ул сорауны җиңеп чыгырга җиңелрәк була. Ничегә тем более монда бейинге секингә дәүләтебез бу программаны хуплый, төрле программалар, төрле поддержка бирә.
Бу җыелышның, бәйинге җыелышның безнең тагын үзем әйтеп китәсем живой пример. Без аның файдасын да күрәбез. Бер живой пример да әйтеп аңлатасым килә. Әгәр инде Чувашия Республикасында вакытында ит җитештерү цехлары беренчедән эшләп киткән булса, алар Батыр районында гына бәйин 11 булдылар. Но кызганычка каршы аларның загруженность кадр 50% кына бәйингесе киңгә. Ник дигәндә элек терлекне без Татарстаннан ташыйдык. Но Татарстан җегетләре, эшмәкәрләре, авыл эшмәкәрләре килеп бездән тәҗрибә уртаклашып китеп, үзләрендә ясый башладылар, үзләрендә төзәделәр һәм терлекне хәзер Чувашиягә кайтарып тормыйлар. Татарстанда гына суела, Татарстанда гына эшкәртелә. Без инде бу моментта нәзәрәт кенә экономик яктан нәзәрәт кенә минуслар күрәбез, но шул ук вакытта үзебезгә файдасын да күрәбез. Башка төрләр, башка яктан Татарстан Республикасы безнең өчен пример булып тора. Монда беренчеләрдән иң беренчеләрдән, наверное, Россиядә инициативный бюджетирование дигән программа бар. Без шул программаны үзебезгә копируйт итеп алып, үзебездә правительствога тәкъдим итеп, аны правительство кабул итте һәм бүгенгә шул программада рәхәтләнеп без эшләп ятабыз. Аның мөһимлеге нәрсәдә? Элекке вакытта без авыл урамнарына таш җәю булсынмы, зират эшләрен чистарту булсынмы, башка социаль сорауларны чишкән вакытта чыгымнарны 100% үзебез тота идек. Бездән үзебез түләйдек. Бу программага таянып без хәзер 40% үзебез түлибез, дәүләт 60% расходларны үзестән ала. Шуңа күрә бу бик уңайлы, бик җайлы программа. Башка төбәкләргә дә бу тәҗрибә белән уртаклашырга әзербез. Авылларны киләчәген булдыру дигән бетермәс өчен зур шул программа үзенең зур эшен кертә. Монарга без бик рәхмәтле. Тагын бер кат әйтеп үтәсем килә зур рәхмәт сүзләре бу җыелышны оештыручыларга. Сезгә, хөрмәтле милләттәшләр, бу җыелыштан һәрберебезгә яңа проектлар, яңа планнар, яхшы настроение алып кайтып китәргә, үзебездә шул булган яхшы тәҗрибәләрне кулланып, авылыбызның, авылларыбызның, халкыбызның киләчәген булдырырга.